Республика көне уңайыннан үзәк майданда оештырылган авыл хуҗалыгы ярминкәсе дә район халкы өчен зур бәйрәм булды. Бу көнне берәүләр сәүдә итте, икенчеләре күңеле теләгәнен сатып алып сөенде. Билгеләнгән вакытка район авыл хуҗалыкларыннан, эшкәртүче, хезмәтләндерүче предприятиеләреннән, крестьян фермер хуҗалыкларыннан машиналар килеп туктады. Алар җәй буе тир түгеп үстергән продукцияларын киң ассортиментта тәкъдим итте. Мал асраучы райондашларыбыз саламын, пешәнен, катнаш азыгын, бодайын, арпасын сатып алып куанды. Утын, тирес, мунча ташларын тәкъдим итүчеләр дә булды. Айруча ярминкәдә халык кәбестә, суган саткан урыннарда бик күп җыелган иде. Кәбестәне илешләр чират торып, иртәнге сәгатьләрдә үк сатып алып бетерде. Кәбестәнең 1 килограммы 15 сум иде. Илеш молоко, эра, Илеш мясо җәмгыятьләренең продукцияларында халык яратып алды. Пима сауда иткән урынында кеше өзелмәде. Балалар пимасын 650 сумга, хатын-кызларныкын 1100 сумга, ир-егетләрнекын 1200 сумга сатып алырга мөмкин булды. Әлбәттә, шәхси хуҗалыклар да ярминкәдән читтә калмады. Алар мул итеп яшелчә җимешне, каз, сыер, үрдәк, тавык, дуңгыз итен, консерваланган гөмбәләрнең, балның төрлесен алып килеп, бер яктан үзләренең гаилә бюджетын ныгытса, икенче яктан бирегә килгән халыкны экологик яктан чиста, сыйфатлы продукция белән сөендерде. Бүген хөрмәтле авылдашлар, райондашлар, республика көне белән көне бит инде сезне бөтенлегендә шул бәйрәм белән кайнар котлайым. Тазалык, сәламәтлек теләйм. Үзем мен иштирактан килдем. Менә мәшкәләр алып килдем, алмалар. Иде нәмә бар, бөтенесен алып килдек инде. Иштирак урманнары, Карабаш урманнары бөтенесендә шуннан җыеп эшкәртеп банкаларга тутырам инде. Ярминкәләрне ничек үтәсең? Ярминкәләр бик күңелле үтә, халык актив йөри. Читтән дә килгән кунаклар күп. Карабаш авылыннан килдек без менә үзебезнең менә 15 умарта хуҗалыкта бар инде 15 умарта хуҗалыкта менә. Хаттыдан шөгыльләнәбез, бер 10 еллап була торгандыр. Умарта белән шуган. Быел бал бигрәк тәмле булды, бигрәк күп булды быел. Шуңа менә артып калганнарын үзебезнең райондашларга әдрәк сатып булмаспы дип төшетмәйин менә. Нинди баллар алып килдегез? Менә безнең чәчкә балы, безнең авыл янында шул чәчкә балы күбрәк инде. Юкәләр бик юк, чәчкә балы. Күпме алып килдегез? Монда 15 банк алып килгәнек, менә әзгенә калды инде, сатып баралар кенә. Кешеләр ала, мактайлар. Бал тәмле. Шоймысың сез ярминкә? Ярминкә ашадым да, быел беренче тапкыр төштем ярминкәгә. Бик күңелле икән монда. Киләсе елларга тагы төшәрмен дип планлаштырып торам тагы. Мин Бастамактан килдем. Бастамактан пенсионеркамын. Менә үзебезнең продуктларны, үзебез ясаган продуктларны сатабыз. Мәшкәләр, урманнан җыйган кәбестәләр маринованный. Миңа базар бүген ярмарка бик нык ошай. Кеше күп, алалар яхшы, бик матур. Без инде Үрмәт авылыннан килдек ярминкәгә. 1 гектар җирдә шушы кәбестәне үстерәбез. Бүген 15 сум белән сатабыз. Кәбестә әйбәт кенә үтә. Ярминкәгә гөрли, халык тоже бик шатланып әйберләр алырга төшкән. 10 ел шөгыльләнәбез, семья белән утайбыз инде. Эшкәртәбез. Шуннан өмет иттереп утыртабыз. Быел уңыш шул уртачалар булды инде. Булай әйбәт булды. Загат Пищепром җәмгыяте үзләре пешергән тәм-томнар белән сөйләде. Чит район шәһәрләрдән дә ярминкәдә катнаштылар. Бакалы районнан төрле агач үсентеләре алып килгән урында да халык бик күп җыелган иде. Нефтекама, Октябрьск, Туймазы шәһәрләреннән кием салым, башка сәнәгать товарлары алып килгән шәхси эшкуарларда халык ихтыяҗын канәгатьләндерүгә зур өлеш кертте. Биредә теләгән һәркем кайнар чәй, төрле камыр ашлары, шашлык һәм башка тәмле-тәмле ризыклар белән сөйләнде. Бу көнне сатып алучылар ярминкә оештыручыларга, сату белән килгән кешеләргә зур рәхмәтләрен җиткерде. Бәйрәм белән тәбрикләде. Күңелемдә республикабызның бәйрәмен искә алып чыктым. Мондагы бәйрәм атмосферасы бүтән мәйданны тутырган. Әйберләр шсыз, авыл хуҗалыгы продуктлары да күп. Нәрсә теләсәң шуны алырга була.
республиканың шушы бәйрәме булуынан күңелем сөенә, концертлар матур бара, бәйрәм белән республика. Көн озонна район полиция бүлеге хезмәткәрләре халыкның иминлеге сагында торды. Әйе, ярминкәләр тормышыбызның матур бизәге. Республика көне үткән көзге муллык бәйрәме илешләрнең күңеленә хуш килгәндер мөгаен. Күпләр кышкылыкка азык запасы туплады, җылы киемнәр алып сөенде. Очрашу-күрешү шатлыклары кичерүдә үзе зур бәйрәм. Мондый ярминкәләр киләчәктә дә даими үтеп торсын, кешеләр табынын байытсын, сөенечләр генә китерсен дип телик. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.